Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында. Чаллыда коронавирус белән авыручылар саны 589-га җитте. Татарстанда бу диагноздан 11-нче үлем очрагы теркәлде. Тәүлек дәвамында соннар ничек үзгәрде? Авырулар күп, хастаханәдә урын юк. Бу очракта закон кем ягында? Температура белән авырып яткан шәһәрдәшләргә кая мөрәҗәгать итәргә? Ремонтны кайчан көтәргә? 50-13 йортында яшәүчеләр ишек алды юллары белән канәгать түгел. Урынга Эльвина Андрова чыкты. Соңгы тәүлек эчендә Татарстанда COVID-19 белән зарарлануның 54 яңа очрагы расланган. 11 июньгә республикада коронавирус белән авыручылар саны 3774-кә җитте. Чаллыда COVID-19 диагнозы тагын 10 кешедә ачыкланды. Авыручыларның гомуми саны 589-ны тәшкил итә. Татарстанда коронавирустан 11-нче үлем очрагы теркәлгән. 3 июньдә Әлмәттә яшәүче 76 яшьлек ир-ат вафат булды. Пациент Әлмәтнең вакытлыча йогышлы авырлар госпиталендә 2 яклы пневмониядан дәваланган, шикәр диабеты барлыгы ачыкланган, ИВЛ аппаратына тоташтырылган булган. Госпитализация әләми без йогышлы авырлар хастаханәсенә ярдәм сорап мөрәҗәгать итүче шәһәрдәшләребезгә мондый сүзләрне еш ишетергә туры килә. Чаллыларның сүзләренә караганда, алар югары температура, ютәл һәм башка COVID-19 симптомнары белән кабул итү бүлегендә утыра. Ләкин авыручыларны дәваланырга өйгә җибәрәләр. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Чаллы ТВның кайнар элемтәсенә шәһәрдәшләрдән шикаятьләр килә. Авыручылар сүзләренчә, алар медицина ярдәме ала алмый. Күпчелек билгеләр коронавируска охшаш булуга карамастан махсус тестлар ясамыйлар. Йогышлы авырулар хастаханәсендә госпитализацияләүдән баш тарталар, чөнки бирдә барлык палаталарда тулы. Скажите, никуда дозвониться до скорой не можем. Я 7-й день на больничном. У меня температура все мне хуже и хуже и хуже. Скорую 2 дня вызывали, почти 4 часа прождали, отказ сделали. Сказали, что у нас есть симптомы коронавируса и что мы контактировали с коронавирусными. Поехали в инфекционку. Мы просидели 3 часа, зашли к этому врачу, сказали, будете вы принимать или нет, нам плохо. Он сказал, все в порядке очереди. Людей там было очень много. Прям, я говорю, человек 40. И все, и в итоге мы уехали домой, не оказали нам никакой помощи вообще. Температура поднялась, давление. Я вызвала скорую, меня увезли в инфекционную больницу. Там не проверили, рентген сделали. Там я, наверное, где-то час, может, полтора сидела. А потом сказали, что мест нет, меня не могут принять. Россиянең сәламәтлек саклау министры Михаил Мурашко, әгәр 3 көн дәвамында авыру үзен начар хис итсә, аны стационарга алырга тиешләр ди. Есть такая критическая точка – это 3-й сутки заболевания. Если на амбулаторном лечении на 3-й сутки сохраняется высокая температура и появляются симптомы утяжеления заболевания, то обязательно медицинские работники должны принять решение о госпитализации для того, чтобы в условиях уже стационара или усилить оказываемую медицинскую помощь, лекарственную терапию, либо провести дополнительные диагностические процедуры, чтобы избежать тяжелых осложнений. Госпитализацияләүдән баш тарткан очракта медицина иминияты фондына мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шулай ук гражданнар сәламәтлек саклау министрлыгына претензия яза ала, прокуратурага гариза бирә ала. Зыян килгән очракта судка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, яңалыклар. Татарстанда дәүләт хезмәткәрләре шифаханәләрдә ял итмәячәк, әмма вакытлыча. Бу хакта Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин хәбәр итте. Татарстан Республикасы министрлар кабинетының Татарстан Республикасының дәүләт һәм муниципаль учрежденияләре хезмәткәрләрен шифаханә курорт дәвалы белән тәэмин итү тәртибен раслау турындагы карары 2021 елның 1 гыйнварына кадәр гамәлдә булуын туктатып торырга кирәк диелә әлеге карарда. Үз мәшгульләр эшкә сәләсез гражданнарны карау буенча түләү алу хокукына ия булачак. Моның хакта Татарстан Республикасы буенча Россия пенсия фонды бүлегенең пенсияны билгеләү һәм исәпләү бүлеге башлыгы Светлана Гайду хәбәр итә. Әгәр гражданин салым органында үз мәшгуль буларак теркәлсә, ләкин пенсия фондында взнослар түләүче буларак игълан ителмәсә, мондый очракта ул компенсация түләүләрен билгеләү хокукын югалтмый. Шул ук вакытта үз мәшгульлек статусы булган эшмәкәргә түләү алу өчен шәхси эшмәкәрләрдән аермалы буларак пенсия фондында теркәлергә кирәкми.
Йорт-яны территориясын шуп үләні басқаны жейелі башланды гына, шабылмаған үләнге зорланушылар инде шақты. 44-ші комплекса ешеушілер сүзлеріне қарағанда подъезд яндағы шешеклер көрінмей, барысы да юғары үләнге көмілген, идрәші компания жауап бермей. 44-02 йорты подъездлары янында кіші буйынан үлән үскен. Быйыл газонларны бір тапқырда шопмадлар деп зорлана жерлі халық. Те года, как прошлые года, так хорошо ухаживали здесь. Мы посадили цветы, вон видите, вот цветы. Тут ничего не видно. И тут пух летит, одуванчик, прям первый этаж туда. Берде ешеушілер идарәші компанияға мөрәҗәгать итүдән туйган. Беренче гаризаны алар бер атна элек җибәргәннәр, ләкин үлән чабарга килүче булмаган. Меня посылают тут кабинет, тут ни зам директора, ни этого мастера нету, ни директора нету. Куда они пропали? Они говорят, когда будут выполнять? Они говорят, не жалуйтесь. Паритет идарәші компаниясы безнең мөрәҗәгатькә дә җавап бирмәде, ләкин без сюжет төшергән вакытта урынга эшчеләр килеп җитте. А почему раньше не просили? Времени не было. Это сейчас появилось? Да. А какой участок вы планируете покосить? Вот этот весь. То есть первый, второй, третий подъезд? И так далее. Трох йортлар янындагы үләннең биеклеге 10 сантиметрдан артмаска тиеш. Әгәр бу кагыйдә үтәлми, идарәші компания гаризаларга җавап бирми икән, халык Татарстан хөкүмәте порталының интернет кабул итү бүлмәсенә, шулай ук дәүләт торак инспекциясының территориаль бүлекчәләренә мөрәҗәгать итә ала. Хезмәт күрсәтүче оешмага чабылмаган газоннар өчен штраф каралган. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Юлларны ремонтлагыз. 50-13 йортында яшәүчеләр шәһәр хакимиятенә шундый үтенеч белән берничә ел рәттән мөрәҗәгать итә. Әлеге торак йортның ишегалды юллары күптән яраксыз, бу еш кына аварияларга китерә. Машиналар йөрү өлешеннән тыш бирдә бордюрлар да җимерелгән, урынга хәбәрчебез чыкты. Ишек алды буена юл начар хәлдә. Кай вакыт чокырларны ремонтлыйлар ди җирле халык, әмма ул озакка җитми. Чокырлар тирәнәя һәм киңәя бара. Машина йөртүчеләр берничә тапкыр тәгәрмәч дискларына зыян килде, көпчекләр тишелде ди. И колеса повреждали, как их повреждали? Резину разрезали. Ничего не видно, ни ям, ничего, потом бух туда, в эту яму. Вот и все. И никому не нужно. Я уже ЖЭК туда ходил. Они говорят, ладно, тебе что. По тротуару только хожу с палочкой. Это ж, конечно, водителям плохо. Невозможно проехать машинам тоже, особенно весной тяжело. Женщины с колясками не могут проехаться тоже. Машины ставят сюда, а колдобины вот здесь остаются. Торакчылар хәбәр иткәнчә, квартал эчендәге юллар өчен идарәче компаниялар җавап тотмый. Алар шәһәр балансында. 50-13 йорты ишек алдында ремонт киләсе елга планлаштырылган. Бу хакта безгә шәһәрнең башкарма комитетында хәбәр иттеләр. Төзекләндерү безнең ишек алды республика программасы кысаларында үткәреләчәк. Әлегә халыкка сабырлык җыеп, саклык белән йөрергә туры киләчәк. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Табигатькә ярдәм кулысусы шәһәрдәшләргә эшкәртелгән батарейкаларны тапшырырга тәкъдим итәләр. Акция 15 июньнән 21-нә кадәр узачак. Куналылган батарейкаларны Ярчалы проспекты 13А адресы буенча тапшырырга мөмкин. Татарстан Республикасы экология министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, батарейкаларны җыю атнасы кысаларында барлык теләүчеләр аларны шикләнмәгән сонда бушлай тапшыра алачак. Җыйганнан соң батарейкалар эшкәртүгә озатылачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Ищете альтернативу банковскому вкладу? Инвесторы компании «Талан» получают до 14% годовых. Хотите также? Звоните 919 919. Предложение действительно до 15 июня. Болгарская ведунья – дипломированный специалист. Высокоэффективный старинный заговор от пагубных пристрастий по фото. Приворот – возврат любимых людей. Благодарность после результата. Запись по телефону в Челнах 21 65 06.